Рауль абай сышынан да легендар артист, зыялы шәхес, Камал театрының алыштыргыс артисты, һәм әлбәттә инде халкыбызның мәхәббәтен яулаган артист. Театр сезнең өчен нәрсә ул, Рауль абай? Yazmışım benim. Ecelini pek yakşı rolüm deyip ulan. Benim ondan yakşırak rollerim var. Özüm yarata turgan rollerim var idi. Рауль абай, менә бит инде безнең күпчелек тамашачыларыбыз комедия жанрына өстенлек бирә. Менә тамашачыларның уйланырга яратмавы сезне әзрәк борчыймы, әллә инде бу нормаль күренешме? Yok borçluy. Borçluy min ciddi ayırlar koyu yağında. Ecel dostular mı ya? Ecel dostu abi. Сезнең театрга килүегезне хәтта бәйрәмгә дә тиңлиләр. Барсының да күңелен күрергә каян көч һәм энергия аласыз. Hadi күңелен күрергә тырышмыйм мин аларым мин. Үзеннән шулай килеш чыга шулай. Үзем мөнәсәбәтем шундый мин яратам, яшьләрне яратам. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көннәр теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгінгі тапшыруыбызда серлі, тылсымлы театр тормышы турында сөйләшербез. Тапшыруыбызның қонағы күренекле шәхес, Татарстанның һәм Россияның халық артисты Рауль Шәрәфиев. Хәерле көннәр, исәнмесез, Рауль абай? Хәерле көн, Гөлүсә. Ни хәлләрегез бар? Allah'ın бергәненә шөкер. Барсы да әйбәтме? Сергә бирешми. Аллага шөкер. Бик әйбәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Безгә шалтырату өчен 511 99 66 яисә 8 800 532 55 телефон номерларына шалтырата аласыз. Рауль абый, әңгәмәбезне башлар алдыннан сезнең турында, сезнең иҗатыгыз турында сюжет карап бетәргә тәкъдим итәм. Игътибар экранга. Restoranda 2 kişi otura. Равиль абый Шәрәфиев Татарстанның Балык Бистәсе районы Олы Солтан авылында туа. 10-нчыны тәмамлагач, авыл хуҗалыгы институтына укырга керергә уйлый. Ләкин химия яратмавы укырга керергә мөмкинлек бирми. Кире авылга кайтып, клубта мөдир булып эшли. Районга баргач, Цепкин исемендәге училищега студентлар җыю турындагы белдерү күреп ала. Укый да, бу минем урын дип кесәсенә тагып куя. Бу белдерү тормышка юлама булды. Хәзергә кадәр саклыйм ди актер. Укып бетергәч Татар Академия театрында эшли башлый. Равил Шәрәфиев комик пландагы зур рольләре белән танылган күренекле артист. Аның образлары бик ачык сурәтләнгән көлкеле кыяфәтләр белән истә кала. Шул ук вакытта төрле драматик характерлар тудырырга сәләтле, киң иҗади кылычлы. Данлыклы Камал театры сәхнәсендә Равил абый сыман йолдыз балкуы белән шексез горурланабыз. Рауль абай сышынан да легендар артист, зыялы шәхес, Камал театрының алыштыргыс артисты, һәм әлбәттә инде халкыбызның мәхәббәтен яулаган артист. Театр сезнең өчен нәрсә ул, Рауль абай? Yazmışım benim. Икенче иегезме? İkinci. İyibiz desek de ola, töp iyibiz desek de ola. Çünkü yazmış, hizmet ol senin işin dünyaya gelgen iken, sen nerse işlisin, şunun bilen kola. Benim işim şu tiyatroda oldu indi. Көп вакытыгыз театрда үтәдер. Şuna göre kim bulup kaldı diye artist bulup işledi. Миңа калса, сезгә иң күп бирелә торган сорауларның берсе ул әлбәттә инде легендар спектаклебез Әлдермештән Әлмәндәр белән бәйледер. Шулай бит? Шулай диләр. Бу чыннан да инде иң озын гомерле һәм иң уңышлы спектакльләрнең берсе. Ялгышмасам, ул инде сәхнәдә 33 елга якын барган. Шулай бит? Шулай барды. Һәм әле бүгенге көндә дә интернет челтәренә күз салсак, аны караучылар саны шактый. Ничек уйлыйсыз, әлеге спектакльнең популярлыгының сире нидә икән? Onun birden ol nişik diyetim yasalma eğer tugul gadi gene eğer bito. Tırmışın şöyle. İyi, gadi. Uzunun gadiliği bilen. Ondan sonra spektaklde roller bölünüşü mea kalsa onda tügel buldu. Her bir artist uzununda. Mene ulda nerse. Eğer de qaysı bütün rollerge de
тиешле кеше эләкмәгән булса, ул бер кешедән булса, ул анда китеклек килеп чыга, тегесе дә, анда бөтенесе үз урында иде безнең. Шуңа күрә спектакль баргандыр, аннан мин дөресен генә әйткәндә, мин аны һәр вакытта кабатлыйм. Мин аны үзем әҗәлне бик яхшы ролем дип уйлыйм. Минем аннан яхшырак рольләрем бар. Үзем ярата торган рольләрем бар иде. Аны халык тамашачы бөтенләй истә калдырмаганнар да бар. Теге тизрәк үткән. Мин классик яратам мәсәлән. Мин oynadım, graflarda oynadım, min герцогларда oynadım, parçalarda oynadım, knязьләрдә oynadım, şitil әйберләрендә. Алар нектер алмады. Әҗәл булып калдым мин. Әмма кайсы ролегез аеруча да кадерле? Аларның һәрберсенә күңел җылысын саласыздыр инде. Без бит артистлар рольне сайлап алмыйбыз. Безгә бирәләр. Мин үз гомеремдә бер тапкыр, анда да әле сорап түгел, Марсель Хакимовичка менә мин тәкъдим иттем җиңүнең 40 еллыгына нинди бер куябыз диде ул. Каян табырга? Мин әйтәм, Леоновның нашествиесеннән дә әйбер юк драматургиядә сугыш турында. Әйтә, ярар. Аннар bu muңа килеште дә, мин сиңа Файнун дигән роль бирәм анда ди. Файнунда кире роль ул теге сатлык. Анда ул ни бара, немецләр кергән территориядә бара. Әйтәм, мин аны дәрестә кайчан уйный алам, Акевич. Миңа Федор кирәк, герое. Мин Федорны уйнар идем. Ул чөнки минем эчке неме, һәм минем үземнең фикер йөртүемчә Сезне ачып сала торган роль шулай бит? Туры киләдер, чөнки ул сугышка хәлле төрмәгә эләккән. Нидер булган инде язмыш бит. Хәзер монда оккупация немецләр килеп кергәч, бу кайтып керә төрмәдән. Җибәргәннәр инде моны. Кайтып кергәч, моның әти-әнисе дә, әбисе дә котлар алына, бу хәзер советка үч итеп, сатмас микән без малайыбыз дип куркалар. Ул сату түгел, батырлык эшләп үлә илешен дип. Менә миңа шул ошый. Ул бит ватан турында теге патриот булып сөйләү бер хәл, ә син гомереңне бирү, ул икенче мәсьәлә бөтенләй. Шуңа күрә миңа Марсель Хакимович әйтте, ай, мин Таҗдиновка билгеләгән идем. Ну, мин әйтәм, икенче дублер итеп куярсың. Дигәнем, шуннан бер заман приказ чыкты, анда минем генә фамилия. Менә бит бәхет елмайган сезгә. Бер мәртәбә шунда, чөнки пьесаны мин дә үзем тәкъдим иттем бит инде. Менә шуңа күрә тәкъдим иттем дә, идеясе әйбәт. Һәм карагач аны авторда Федорны дөрес хәл иткәнсез дип әйткән инде Марсельгә. Менә мәшһүр драматург Туфан ага Миңнуллин үзенең бер чыгышында мондый фикер әйтә. Менә хоккейга барган тамашачы хоккей тәмамланганнан соң сугышып та китергә мөмкин. Менә театрга килгән тамашачы ул инде киресенчә ничектер театрдан тәрбия алып, матурлыкка омтылып кайта ди. Менә әлеге фикергә сезнең карашыгыз, килешәсезме? 100% артыграк килешәм Туфан белән бу мәсьәләдә. Шуннан да шулай ул. Мин шуңа күрә ул фанат дигән сүзне мин яратмыйм. Фанатизм ул бик әйбәт түгел. Ул фанатлар бик күп эшләп ташыйлар. Халыкара дуслыкны да бетереп теге команда белән команданы сугыштырып алган булалар. Театрда алай булмый. Театр ул акчылыкка ди, һәм җылы хисләр, чиста хисләр уятып, менә без сөясеңме дигән спектакльне уйныйбыз. Анда халык җылап та ала, көлеп та ала, һәм үзеннән индер сабак та ала. Шуңа күрә ул рольне мин мәсәлән яратам күбрәк. Мин аны әҗәлгә караганда күбрәк яратам. Менә бит тамашачылар бер төрле уйлый, ә сез икенче төрле шулай бит? Тамашачылар да яратаны. Әлбәттә, бик тормышчан спектакльдә һәм сезнең ролегез дә бик үзенчәлекле. Рауль абый, менә бүгенге көн драматурглары турында да сөйләшеп бетсәк, бүгенге көндә безнең Туфан абыйның эшен дәвам итәрлек яшьләребез бармы?
Min dürüstüne etkende bik artık optimistik bu meselede var ol dramaturglar. Elbet gene dırıştılar mı Gafar'ın kızı yazdı ne? Sümbül Gafar. Sümbül'ün ismini işitip atalarlar. Kilmişek. Kilmişek'te. Şol spektaklini koragandan soň min çıkkaş, min tıyılalmışı jıladım. Bilesme, mene şunda Sümbülge indi ümitimde, eğer de kişi jılı iken, jıla ol katarsis. Ol kişinin köngülün şistarta, kalbin şistarta turgan aýdyr. Ol yazmışlar turunda, ulusunda ol bik ne yazmışanda. Acayip ne, canım tuktayalım, yalıyım. Jıla ol özü rahat. Kişi jılasa eýmet. Elbette. Raul abi, mine bitinde bizning köpçülük tamaşaçılarыбыз komediya жанрына üstünlük bere. Mine tamaşaçılarның уйланырга яратмавы sizin әзрәк bir şey mi, әллә инде bu normal görünüş mü? Yok bir şey. Bir şey min ciddi aýberler koýup ýaganda. Şoňa görä gaýby wagtda oýlym men aýtam, häzirge şuşy aýberlerini koýarga zamanyny koýup azaplanýança klassikini koyarga kerek deyip. Dünya klassikisi var, Rus klassikisi var, Tatar'nın özünün klassikisi var. Klassikada bütün eýber var. Bütün temaga, bütün tege hazır mene kerekli bolgan temalar bütünüsü var. Alıp koyarga kerek. Lakin hazır klassikini koya başlasalar da elden ese özgertip yaňarışkyna tugul bütünne şamagan ikinci aýber men andy wagtda aýtam indi siz rejissörler egerde şolay koýasy eken siz başkany koýgyz ya özüňiz ýazygyz ya ýazdyrygyz bozdurmagyz klassikini diýip onda inlerde var. Çünkü hazır rejissör tiyatra gitti. Köbrek rejissörler ol Yahudiler ne oyunca bara. Tege Yevriler nerseler işler olan sikreler eline nerseler işler klassikini da min ol vaqtda yaratıp bitirmem. Min öne ele Mallı tiyatrda elek klassikini koyalar. Min şunu yaratam, hazır aytdiler, näse ol muzey tugul bitin teatr ikşadip. Muzey tugul ol, jaňaşa, lakin oýnarga kerek psikologik teatr. Sikerdim tarpart ol narsa bir aşamy. Raul abi, aýdagyz äle şu orunda tagyn bir süjet garap ötek. Sizning kilesigizni bilgäç biz indi teatrga baryp, sizning turunda bilişmejidik, sizning hyzmatdaşlaryňyz bilen de aralaşyp boldyk. Aýdagyz olaryň fikirlerini de taňlap ötek. İhtibar ekranga hazır bilerimiz. Tamaşaçı Равил Шәрәфиев нарцист буларак белә. Әгъди тормышта ул нинди шәхес икән? Бик акыллы кеше, бик укымышлы, аның юморы да ул түбән юмор түгел, аның теле бик бай инде. Һәм әлбәттә, теге юк әйбердән дәген кызык чыгара торган, менә бер-ике әйбер генә әйтәм. Берсендә Мәскәүдә гастрольдә ашап утыра. Инде теге үзебезнең гадәт буенча әйтәм, Равил абый тәмле булсын дип әйткән идем. Sen аны мен әйтмә. Пешерүчеләргә кереп әйтте. Менә тоже юк әйбердән дә чыгара ул. Олег Фазылҗанов исә Равил абый якташы булганга аеруча да якын иттем ди. Менә соңгы вакытларда инде үзегез белеп торасыз, Равил абый сирәк килә театрга, ул килгәндә инде коридорда бәйрәм. Бәйрәм Равил абыйның гәүдәсен күрүгә инде күңел күтәрелә, кәеф күтәрелеп китә. Якташ ни хәлләре дип ишектән шулай хәлне сорамыйча китми ул. Ничә кадәр инде син генә калып барасың театрда безнең якташлар балык бистәсеннән бездә кернәп кенә китеп барабыз. Шулай шаян көлке белән генә узып китә. Илдус Габдрахманов исә Равил абый белән бер уку йортын тамамлавы белән бик горурлануын белдерде. Шул кадәр талантлы артист, аның кебек шәхесләр бик аз. Ул менә сиңа Евгений Онегинны башыннан ахырына кадәр яттан белә. Шуның ул бик укымышлы, бик акыллы, ул туры сүзле, кайвакыт ул бик шәпәптә әйтеп куярга мөмкин. Аның әҗәле дә бик шуңа бик обаятельный әҗәл.
Һәм андый әҗәл алып китсә, бер дә жәл түгел кебек. Яшь буын Равил аганың ижадына зур хөрмәт белән карый. Мин әле быел гына шушы театрның труппасына кабул ителдем. Һәм инде Аллага шөкер, шушы сезонны Зәңгәршәл спектакле белән ачып җибәрдек. Һәм Равил абый Шәрәфиев кебек зур дәрәҗәле артистлар белән без горурланабыз. Аның кебек бөек шәхесләр белән бер сәхнәдә уйнавыбызга без инде бик шат. Нинди генә тискәре рольне уйнаса да, артистның сөйкемлелеге калырга тиеш, ди Равил абый. Күрәмсең, аның рольләре шул дәрәҗәдә сөйкемле булган ки, хәтта әҗәл ролендә дә халык аны үлеп яратты. Менә бит Равил абый, сезне хезмәттәшләрегез дә ярата, тамашачылар да ярата. Әҗәл достылар миңа. Менә Әҗәл бит дост бабы. сезнең театрга килүегезне хәтта бәйрәмгә дә тиңлиләр. Барысының да күңелен күрергә каян көч һәм энергия аласыз. Hadi күңелен күрергә тырышмыйм мин аларны мин. Үзеннән-үзе шулай килеп чыга, шулай. Үзем мөнәсәбәтем шундый, мин яратам, яшьләрне яратам. Килгән алар әйбәт яшьләр минем мөнәсәбәтем. Менә яшьләр дигәннән алар сезгә киңәш сорап киләләрме? Менә киңәш сораучы юк. Мен bir kengəş vergən idim. Leysen Feyzul'unda bir vaxt Xitay birində. Toronto'da repetisiya yasadım da men gittim şolay ayağım imkanıp gitmeye tur keldi. Anda aның müracaatı var. O kuklar. Ol dedi, o kuklar. Мен айтам, күкеләр ул кукушки була. Аманысы мен айтам, ойни беса. Дигәнем, ул сезгә шулай ишетелә генә иде. Мен айтам, ярый, Алласы кирәкми икән дип. Чөнки безгә дә кайбер фикерләрне әйтәләр, җитешмәгән якларны күрсәтәләр иде. Без рәхмәт әйтәләр идек. Димәк, хәзер яшьләр башка төрле. Юк, әйткәндә әйтәм мин кайберсе әйтмәймен. Бик кирәкле булса гына. Равил абый, менә агымдагы ел бит инде Татарстан Республикасында туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы. Шул уңайдан телебезгә кагылышлы сораулар да биреп китим әле сезгә. Бүгенге яшьләр татар телендә сөйләшәме? Ничек уйлыйсыз? Безнең театр яшьләре дисезме? Гомумән алай әйдәгез. Сөйләшүчеләр бар. Бар, бик әйбәт сөйләшүчеләр бар, яшьләрдән дә. Сөйләшмәүчеләр дә бар. Һәм картлардан аның шунысы бар, өлкәннәр сөйләшми. Менә бер мәҗлестә булдым мин әле генә. Коръән мәҗлесе ул. Минем бик хөрмәт иткән гаиләм, аның хуҗабикәсе инде минем белән бер класста укыган Суфия ханымның кызы, ул инде 2 ел вафат булды, китеп барды. Шул Коръән ашына чакырдылар. Бик әйбәт хәзрәт белән урган ашы үтте дә, бер хатын әйтә, Равил абый котлый ди, бер кешене. Мин әйтәм, кем соң ул, кемне котларга? Мин хәзер телефоннан котлаталар гадәттә миңа. Мин әйтәм, мин бит белергә тиеш. Юк, менә монда утыра. Ул безнең хуҗабикә безнең туган көне булган икән. Менә шуннан алдагына котлана. Бүтән хатыннар торалар да, урысча котлыйлар торалар да. Шуннан мен инде биткәч, мин әйтәм, мин инде татарча гына сөйләрмен дидем. Шуннан Димәк, проблема бар, шулай бит? Проблема бар. Яшьләр өйрәнергә тиеш. Менә мәктәпкә дә сылтыйлар аны кай вакытта. Мәктәп өйрәтергә. Мәктәптә түгел, беренче 3 яшьтә өйрәтергә кирәк татарча. Менә безнең оныгыбыз бар. Ул әбисе белән минем дә үсте, сөйләшеп, татарча сөйләшеп үсте. Хәзер ул кызганычка каршы минем улым белән тормый, икенче җиргә чыкты, инде анда тора. Хәзер алар Мәскәүдә. Минем кызым шул өйрәнгән татарчасын онытмый. Хәзер дә әле менә кичә шалтыратты да, хатын әйтәтенгә безгә 3нче көн генә кергән перепискә бер татар малае. Ул биштә урысча сөйләшә, сөйкемле генә малай. Шуннан хатын әйтә, кара, син татар түгелме? Нет, у меня папа татар инде, син кем дип языласың инде дип сорадык та.
Это, ну, раз-татарский не знаю, русский. Менә бит. Benim şunda başıma gelmedi. Yavrular üstülleri bilmiyorlar. Onlar bir orus deyip azdırmıyorlar. Demek barısında gaileden başlarga kирәк. Ailede belekey şakta kirtsen çıkmıyor. Bana şu kızım ikinci ailede deyip ettim itinde. Şaltıratkaç, ben etmedim mi sizge? Hatun soruyor, sen kim deyip yazdırasın özüne deyip. Әйтегез. Kızım, Tatar mı? Ne? Sen neresi evkayım? Beni divana deyip bildim valla. Orus deyip azdırlar. Аха. Рауль абый, менә бүгенге көндә сезне нинди спектакльләрдә күрергә була? Üç spektakl benim var. Yani siyasen mi, siyasen mi? Babaylar şu an hem ateş bundan sitenge. Onda indi yine mal duplarda var. Onda tege. Demek tamaşaçılar sizne әлеге рольләрдә театрга килеп күрә алалар. Күрә шулай бит? алалар, иә. Рауль абый, ни кызганыч, инде безнең тапшыруыбыз үзенең ахырына да якынлашып килә. Тамашачыларыбызга әйтер сүзләрегез булса, рәхим итеп җиткерә аласыз. Benim tamaşaçılarga, hürmetli tamaşaçılar, tiyatrını unutmağız. Yürügüz tiyatrga. Tiyatrı bulmagan millet ularga hüküm etilgen bola. Şuna göre yürügüz. Yaratığız tiyatrını. Tiyatr ol yürgende, bigrekte yarata. Artistler yürgen tamaşaçını. Çünkü tamaşaçı olmasa tiyatrda kirekmi, artistler da kirekmi. Әлбәттә. Hem millet için kirek. Әлбәттә. Рауль абый, бик зур рәхмәт сезгә. Халкыбызның яраткан артисты булып, тагын бик күп еллар сезгә сәхнәбезне балкытырга насыйп булсын. Исәнлек, саулык телибез сезгә. Amin şolay olsun. Бик зур рәхмәт. Sizge de uğuşlar yani. Рәхмәт сезгә. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыру булды. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, мин Гөлүсә Сыңгатуллина сезнең белән сау булашам. Очрашуларга кадәр.